кадерле тамашачыларым. Сезне шушы залларда күрүемә мин бик шатмын. Дөресен әйткәндә, бу концерт минем бик күптәнге хыялым. Һәм инде менә ниһаять хыялларымның берсе бүген тормышка ашты дисәм дә була. Шулай бит? Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде бу залда мине хөрмәт итеп килгән минем туганнарым, минем дусларым, минем коллегаларым, гомумән әйткәндә, мине хөрмәт иткән, иҗатымны хөрмәт иткән кешеләр утыралар. Сезгә бик зур рәхмәт. Концертыма килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Җырлыйм әле җырларымны, мин әле һаман дәвамланам. Күңелемдәге моңнарымны җырлый чыгарам. Концертымны шушы бинада уздыруым да юкка гына түгел, чөнки бу бина минем күңелемә бик тә якын. Монда мин Ольга Николаевна Кузьминага вокал дәресләренә йөргән идем. Концертларда катнашу, конкурсларда чыгыш ясау һәм инде әлбәттә беренче мәхәббәт. Булар барысы да минем күңелемдә якты, матур хатирәләр булып кереп калды.
Сізнің иқтибарыңызға яратып жырлай тұрған жырларымның бірсі «Қайшан ғана келерсің сен». Раэльде Кондакова Валентина Леонидовна. Қайшан ғана келерсің сен, көзлеріңе генә қарар едім. Бір сөз әйтмәсәң дә көзләреңнән аңлар идем, сине аңлар идем. Күңелемдә моң диңгезе дулкынлана талган гына, килер ömrüm öde yalnızlığına. Köngülümde muң diңгезе дулкынлана талган гына, килер әле диеп көтә, ömrüm öde yalnızlığına. Кайчан гына килерсең син, газап утларында янмас идем. Ялкыннарын җил дауылга биргән, учак көннәреңә калмас идем. Күңелемдә моң диңгезе дулкынлана талган гына, килер әле диеп көтә, ömrüm öde yalnızlığına. Кайчан гына килерсең син, янар идем бары сине хистә. Тулы бәхет эченә миңа синең, бары тик бер елмаюың җитә. Күңелемдә моң диңгезе дулкынлана талган гына, килер әле диеп көтә, ömrüm öde yalnızlığına. Күңелемдә моң диңгезе дулкынлана талган гына, килер әле диеп көтә, ömrüm öde yalnızlığına. Композитор һәм автор башкаручы Тәслимә ага Низами бер очрашуда: "Слушай, Урманчиева", ул миңа Урманчиева дип кенә эндәшә. "Әйдә әле, беркемдә дә булмаган темага бер җыр иҗат итик әле" дип әйткән иде. Һәм инде мин әлбәттә бик теләп риза булдым һәм менә шушы җыр дөньяга барлыкка килде. Сезнең игътибарыгызга Тәслимә Низами көе һәм сүзләре "Күрше егетте".